Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Ижади чәршәмбе». Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Иҗади чәршәмбе тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге героебыз мәшһүр шәхес, Татарстанның халык артисты. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә 54 ел хезмәт куйган олуг җырчыбыз Шамил Сабир улы Әхмәтҗанов. Шамил абый, безнең тамашачыларыбыз сезнең турында инде булай да күп белә торганнардыр. Чөнки сез бит инде сәхнәдә 54 ел гомерегезне куйган улуг шәхес, бөтен татар халкы, татар милләте сезне ишетеп кенә түгел, танып та беләләр. Ансамбльгә килеп кергәч, иң беренче куйган концертыгызны хәтерлисезме? Иң беренче тапкыр чыгыш ясаган көнегезне? Минем хәтердә иң шунысы калган менә бу Гаскаровның, Фәйзия Гаскаровның авылак өйдә куйган. Калинин клубында, Михалчыклар клубы, шунда. Мен ул вакытта 27 тирәсендә идем инде. Миннән бабай ясап, шунда карт ролен бирде. Александр Сергеевич көйләрен язадыр. Минем бик шук малай икәнне бик тиз сизде ул. Шамил, сиңа монда көйләр эзләп утырмыйм мин, син үзең эзлә. Әйдә кайсы көйне җырлыйсың дип, Гаскаров мине карап торып заманны минем теге бигәнне өйрәтеп торасы юк. Менә шу биюләрен башкарыймы дип, менә шу иң беренче шулар хәтердә калган. Димәк, сез 27 яшьтә карт бабай ролен башкардыгыз. Карт бабай ролен башкардым. Яшь егет. Яшь егет. Минем күңелемә хуш килде ул. Мен аны 25 еллап алыштыргысыз башкардым. Бу безнең чыннан да бу инде легендар куелыш бит инде. Аулак үй күренеше, моны инде карамаган кеше юктыр. Безнең ансамбль белән кызыксынган кешеләр. Бик матур спектакль иде ул. Менә ансамбльдә башкарган тагын башка әсәрләрегез, күңелгә якын әсәрләрегез, нинди әсәрләрне атар идегез? Күңелдә калганнары моның Кара Урман. Әле менә бөтенне оныткан идем, күптән түгел улы оныгым шушының язмасын тапкан. Оперный театрда төшергән булганнар икән Кара Урманны. Минем үземә бик ошады. Булай вак-төяк җырлар булды, дуэтлар бар иде инде. Туй шоу белән бик күп дуэтлар башкардык без. Миңа калса, сезнең иң оста башкарган әсәрегез һәм инде халык арасында киң шушындай популярлык казанган әсәр ул Рөстәм Яхинның Сырнай моңы әсәридер, шулаймы? Әлбәттә. Моны инде теге үз-үзеңә мактауга да
лайықтыр деп отырам. Чөнки ансамбльдә эшләү дөресен әйтәм, бер дә җиңел булмады. Кысылган чакларда бик күп булды. Мен аннары бик баш ятырган, баш ияргә яраткан малай түгел. Бик авыр вакытларда үсеп, усал булып үскәнмен дидем. Бер дә теге хуҗалар белән дә уртак, күпсе белән уртак тел табып эшли алмадым мен. Аның ул мактану дигән нәрсә түгел. Мактанырга ярамый аның белән. Үзем өчен авыр булды, үземә аяк чалып йөргән малай мен. Менә бу минем үз тормышымда, иҗат юлымда бер зур этәргеч булган шушы вакыйгаларның берсе Рөстәм ага Якин белән очрашу. Бер заман хат җибәрде ул миңа. Шамил, менә сездәге ике кыз дуэт бар бит. Шулар белән бер җыр яздырасы бар, сиңа башлап җырларга кирәк диде. Ул Рөстәм Якинның «Кәрәкәшлем минем» дигән бер җыр иде. Шуннан алдым мин аны, бардым. Шунда репетиция ясаган вакытта хатын Хәлим апа йөгереп чыкты. Рөстәм, менә синең бер җырың бар, Сорнай моңы бар. Син аны бирмәле бер кемгә дә. Беләм мин аны, син бирер аңа яраткан җырчың бар дип. Исемен әйтеп тормыйм инде. Аңа бирмәле, бир Шамилгә дип. Мен ярый, Аллага шөкер, теге ноталарны былай начар укымыйдыр ем. Консерваториялар бетермәсәм дә, мен бит музыкаль училище гына бетергән кеше. Укырга да вакытым булмады, чөнки сүз уңайында әйтеп китәм, мен музыкаль училищены бетергән вакытта шушы яз айларында Мәскәүдә декада булды. Декадага алып бардылар миндә ансамбль составында. Шуннан кайтышлый булар Ульяновскида концерт бирделәр. Ул вакытта Александр Сергеевич Ключарев та бар иде, Әсәр Хәлиф Абдуллин да бар иде. Булар мине тикшерделәр шунда. Вокал яктан да инде. И шуннан әйттеләр: "Менә син безгә ансамбльгә кил." Планым бар иде консерваториягә барырга да. Бер җиргә дә бара алмадым. Аннан монда килдем дә бөтен гомеремне сарыф иттем шушы ансамбльгә. Менә шунда кайсы вакытта хуҗаларның әйткән чаклары булды. Син кимсең? Син нәрсә шул кадәр нимени? Монда синең белән рядом җырлаган малайлар нәрсә синнән хуҗырлыйлармы дип. Хуҗаларның әйтеп куйганнары да булды. Мин үземнең потенциалымны беләдерем. Эштән сизәм, җаным, тәнем белән сизәм мөмкинлегемне дә. Ансамбльдә бит башкача эшләп булмыйдыр. Сиңа еллар буе бер җыр бирәләр иде. Шул җырны син мыкылтап шушыны гомереңне уздырадыр инде шунда. Менә монда Рөстәм Хаҗиев янында шулай килгәч, Хәлим апа чыкты да, Сорнайны син Шамилгә бир диде. Нота китереп куйды да миңа. Шамил нота белә торгансыңдыр бит инде диде. Искиткеч кеше инде ул. Рөстәм абый, эчке культуралы, шуннан алдык та, ул уйный, мен җырлыйм. Шуннан бер заман туктады да: "Шамил, әйдә, бер атнашында радиога барып яздырыйк әле." Нишләп шул кадәр ашыккандыр ул, белмим. Шуннан радиога киттек. Шулар бөтенесе хәтеремдә. Бер проба ясадык та, бу миңа әйтә: "Шамил, әйдә тыңлап чыгыйк әле." Исмаил Шәмсетдинов дигән композитор, ул вакытта музыкальный оператор инде. Әйдә кирегез әле тыңлыйк дип. Берсәк Фәхри Насретдинов утыра. Мәрхүм. Шуннан ул миңа килде дә: "Шамил, кабат яздырма." Ди миңа әйтә. "Бәлки булай итеп башкача җырлый да алмассың" диде. Чөнки анда бит минем
Burası отклонение var, orası айтсаң, ансамбльде икенче түрідірек, кейінгірек иттеріп те, әтігінде біраз темповой недерек жырланған Рүстем абай білен. Мен өзіме бек аның біле жазылған ол записі, yazma. Шуннан Рүстем абай айта, «Яры Шамил, әйдә, башқасы жаздырмайбыз». Менің өзімнің аккорд яғында бір ялғышлығым болды, бір керек маған кнопка бастым дейді. Шулай айттырып, ол өзінің ялғышын яздырды, тұрып қалды. Міне, шуннан келіп кірген жыры ол. Аннары радиолардан бере баштадылар, телевидениялардан бере баштадылар. Аннары менің концерт та бар еді ол, кеткен едім, алып. Академия театры янында түшірілген көл бойында. Шуннан бір заманны Мұстафин келген меға. Шамил Қорал, сенің бір жырың бар, слушай дей. Ансамбльге обработка берге керек мұндай. Кімге берірек? Біз айда Азарханов шыға. Абдуллинға. Шуннан Азарханов іштеп алып келден анымында. Оның ең қызығы, Рамил, міне шунда бола, шул өзің нақтылап ояқ қабасуың. Шуннан түйдім мен айтамын, Қорал, нендей шәхістер алдында шушылай тұрып, сені жаңа ерік беріп, мүмкіндік беріп, шулай тұрып, сенің қысаларыңны кеңейтіп жіберген ұстазлар барында деп. Аннары радио әмінде Сусайын телевизінде яздырдық дегені. Анда Дудкевич деген 2 метрлы ұзын яфут бар еді. Форма бек әйбәт ансамбль білән еді. Шул қадар беріліп, дерладым мен мана ответственность сезіп, шулай бір яздырдық. Бұл мені шақырды, пәркізәлі, прослушайға. Шуннан валлахи дір деп айтам мені. Мұны сөйлесәң енді бұл деген. Шамил мақтанып кетеді бет, аның бет тірі кішілері бар. Құстабаев Исен өне, әгерде не болсам. Бүтін коллектив бар. Шуннан мен кіргеш, бұлай тұрып, игіліп, башын почти иденге теклі икті. Да, мен ғани дейін. Қорағыз әлі дейін. Сіз бет мұнды бұр татар жырынды мировой неге шығардығыз дейін. Шул қадыр күшлі yazıldı. Ergіз обработкасы да әйбәтті, исполнейін да дейін. Шуннан Құстабаевы да кірді, Құстабаевы да басып тұра. Шуннан я преклоняюсь перед вами дейді. Сырнай мыңы турында шуны айтам, ол тарихи хәл. Әйттім, Түркияда вақытта Илхам абай тыңлап отырған болған деп. Шами мен мені көп тырышып қарадым, сенің уровеньға жеткіре алмадым бұл жеріне. Сеннен соң мені бір кімді башқармасын деген, әмма да ләкин сеңа бақыт туры келді шуны башқаруға. Демек, шулай туры келген насип болған еді. Насип болған. Міне болған өз тіллері білән, шулды ұлы кішіден, шул сөзіні ишетуі менің үшін бұл бір дәрәжә болып қалды білесің.
Аннары бу җырны бит инде Шамил абый кем генә башкарса да, аны барыбер сезнең белән чагыштырачаклар әлеге җырны. Чөнки бу җырны иң күп башкаручы да сез булдыгыз һәм халык арасында да киң танылу тапкан шәхес ул сез менә әлеге җырны башкаручы буларак. Шуңа күрә инде бу җыр сезнең исем белән мәңгегә бәйле була инде бу җыр. Орша җыры белән бер. Һәм арша җыры белән әлбәттә. Сез бүгенге көндә бәхетле кешедер дип саныйм. Бәхетле Аллаһка шөкер. Бәхетле әйтеп утырамыз. Өйгә кайтып, алхамдулиллаһ, исән сау кайттыңмы дип каршы алучы кешеләр бар, кунакларым бар. Бабай дип, әти дип, бу бит зур бәхет, Аллаһка шөкер. Өеңә, мин бит өйгә бит ял итәргә кайтам. Аллаһка шөкер. Ул яктан бәхетле. Аннар бу яктан да менә әле шушыны üstəmə үзем өчен бер бәхет дип саныйм. Инде моннан чыгып киткәч, яңадан әле менә монда чакырып, Шамил абый азрак эшләп алар, меселме дип чакыру. Бу бит тоже бер дәрәҗә. Бу бит инде чыннан да үзегезнең кирәклегегезне тою халыкка. Сез бит чыннан да сәхнәдә ничә еллар иҗат итеп кенә калмадыгыз, халыкка да безнең киләчәк буынны тәрбияләүгә дә зур өлеш керттегез бит. Казан музыка көллиятендә сез күп еллар эшләдегез. Менә бүгенгесе көндә дә сез инде безнең ансамблебезнең артистларына, яшь артистларына үзегезнең шушындай бай тәҗрибәгез белән уртаклашасыз. Яңа җырлар башкару процессында алар белән актив эшлисез. Менә әйтегез әле, бүгенге яшьләр арасында менә шулай сез канәгать булырлык яшьләр бармы ансамбльдә һәм менә аларга нинди киңәш тәкъдимнәрегез бар? Мин аерма әйтеп тормыйм. Бар. Ул бит талант бар ул халыкта. Аны бит киңәйтергә кирәк, аның өстендә эшләргә кирәк. Барыбер сиңа остаз килгән икән üretергә, авызыннан чыкканны гына көтеп алырга кирәк, йотарга кирәк аны бөтенесен. Ой, мин дип, мен фәләнтегә нәрсә ул безне өйрәтеп утырган була дигән булып андый караш булырга тиеш түгел. Шамил абый, менә заманалар үзгәрә дибез. Ансамбль замана артыннан куырга тиешме? Яисә инде менә шушы ничә ел кырылган программасы өстендә генә эшләргә тиешме? Ничә уйлыйсыз? Рамил, замана үзгәрер ул. Сиңа үзеңә үзгәрмәскә кирәк, хамелеон булырга кирәк ни. Дөньяда. Иң яратмаганым минем хамелеонлык үзгәртеп. Мин хит нәрсә булса да, кайда яшәсәм дә, барыбер Шамил булып калыр идем. Шушы үзеңнең миллилегеңне аттырга кирәк. Шушы нәрсә генә булса да калсын миллилек. Саф тел. Мин шулай дим. Мин гомер буенча булай кыланчык кеше булмадым. Яратмыйм кыланчыклыкны. Ансамбльнең репертуары белән бүгенгесе көндә канәгатьмесез? Булай төп алган вакытта начар түгел. Чөнки барыбер чит ил халыкларыныкында алырга кирәк. Әйтеп утырдым бит. Татарчарак бип, кыстырып алсалар да начар түгел. Йөрсе яхшы иттереп күрсәтсәң, яхшы ягыннан. Теге аягың җирдән күтәрелеп, башың түшәмгә тиерлек итеп сикереп, шуңа төрле хәрәкәт ясасаң, ул начар түгел. Ну, татарча. Шамил абый, ансамбльгә нинди киңәшләрегез бар? Менә гомумән ансамбльгә, коллективка нәрсә әйтер идегез? Нәрсәгә күбрәк игътибар итәргә кирәк ансамбльгә? Һәм менә киләсе елларда нәрсә өстендә күбрәк эшләргә кирәк? Классикасын да кертергә кирәк. Төп базасы уйларым мин. Барбы татар халык җырлары, татар халык биюләре. Аның бит алым безнең бигән вакытта да бит шуңа күрә аның милли безнең бит бут күтәреп теге баштан югарырак иттереп бутны күтәреп итә торган түгел, җирдән алуга кысканы формасында
бизәге, шушы бизәкләр саклансын, миллилек, милли бизәкләр. Менә Шамил абый, киләчәк турында сөйләшәбез. Сезнең киләчәгегез бар дип әйтәсем килә минем, чөнки ансамбльдә сезнең юлыгызны, сезнең иҗатыгызны, сезнең кичкенә кызыгыз Чулпан дәвам итә. Ул бит инде безнең хормейстер вазифасын башкара. Һәм менә аның эшләү чалымнарында да менә нәкъ сезнең эш тәҗрибәсе күренә, сезнең алымнарыгыз күренә. Ансамбльдә сезнең эшегез дәвам итә дип әйтәсем килә минем. Ансамбль бит инде үзенең быел 85 еллыгын билгеләп үтәргә җыена. Субханалла. Менә сез ансамбль белән инде чордаш дисәк тә шулай була. бит. Шуңа күрә инде менә бүгенге көндә ансамбльнең шушы бәйрәме көннәрендә сезне янәшәдә күрү һәм сезнең киңәшләрегезне ишетү бу ансамбль өчен үзе зур бәхет дип уйлыйм. Менә ансамбльгә алдагы елларда сезнең нинди теләкләрегез бар? Юллары киң булсын. Я Рабби, хуҗаларга да битмәс-төкәнмәс акыл бирсен. Кешелеклек бирсен. Бер вакытта да үзеңнең кул астындагы кешеләрне кимсетмә. Рухи яктан да, мәдәни яктан да. Дустана яшәрсеннәр, я Рабби. Дустана дигән сүз ул бик зур сүз. Дусларча. Дуслар белән җырлар көчле яңгырый. Җыр белән дус иптәш табыла дип. Шушы ансамбльнең бер вакытта да ишеге ябылмасын. Кадак какмасыннар ишеккә. Ул куркыныч хәл. Узын гомерле булсын. 80 генә, 85 генә түгел. 1085, 2085. Исән сау булсын милләт. Амин, шулай булсын. Һәр милләт башка милләт халкын хөрмәт итеп, дус булып, тату булып яшәргә насыйп булсын. Һәм алдагы елларда да Шамил абый, без сезне һәр вакытта да шушы ансамбльдә күрергә насыйп булсын иде. Гел шулай килеп йөрегез, безгә үзегезнең киңәшләрегезне бирегез һәм ансамбльнең әле 90 еллыгын, 100 еллыгын да сезнең белән бергәләп каршыларга насыйп булсын иде. Аллаһ бирсә. 31-дә 90 гына була Аллаһ бирсә. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән без бүгенге әңгәмәне төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Хуш булсын.